Исәнмесез, кадерле дуслар, исәнмесез, иҗат сөюче тамашачылар, исәнмесез, йолдызчыкларыбыз, әти-әниләр, әби-бабайлар, иҗат белән шөгыльләнүче, иҗат белән кызыксынучы барлык тамашачыларыбыз. Йолдызлык мизгелләре тапшыру үз эшен башлый. Шимбә көнне, җәй көнне без бергәләп телекраннар каршына утырып, бу тапшыру безгә бүген нәрсә турында сөйләп бирер микән дигән сорауда торабыз. Ә мин сезгә хәзер җавап бирәм. Бүген дуслар сүз җыр турында барачак. Җырчылар турында һәм җырга өйрәтүчеләр турында. Дөресрәге, безнең студиябызда чакырылган кунак ул дуслар менә дигән педагог. Горностаева Анжелика Викторовна, таныш булыгыз дуслар, исәнмесез, Анжелика Викторовна, күрүебезгә бик шатбыз. Һәм инде беренче сорау. Сез, Анжелика Викторовна, иҗат юлын ничек сайладыгыз? Шуның турында сүзне башлап җибәрик әле. Творчеством я занималась со своих школьных. Иҗат белән мин мәктәп елларыннан шөгыльләнә башладым. Миңа җырларга бик ошый иде. В самодеятельном эстрадном коллективе. Үзем мин үзешчән эстрада төркемендә шөгыльләндем. Уже в консерваторию. Казанга консерваториягә укырга кергәннән соң инде вот эта ниша тормышымда иҗат җитмәгәнен аңладым. Я, собственно говоря, очень активно искала. Мин актив рәвештә үземне күрсәтү өчен иҗади юллар эзли башладым. Выхода для моего самовыражения. И, конечно, вот произошла моя встреча. Мин Созвездие йолдызлык фестивале белән очраштым. Ул 2002-2003 елларда иде. Һәм беренче очрашуда мин катнашучы ролендә идем. Уйнады нинди кыллар ширтте бәгырем ул матур
Менә сез үзегез йолдызлыкта катнашып, әлбәттә, йолдызлыкка гашыйк булып, педагог булырга теләдегез. Һәм инде бүгенге көндә бик яхшы, бик сәләтле, бик югары нәтиҗәле педагог. Менә шул юлда педагог буларак үзегезне ничек эзләдегез, ничек таптыгыз һәм эшләүдә нинди специфика бар? В педагогику я пришла, будучи студенткой еще. Педагогикага мин Казан дәүләт консерваториясе студенткасы булганда килдем һәм хор сәнгать дисциплинасын алып бара башладым. В моем прошлом, в юношестве, да, я очень любила. Ләкин кичкенә яшүсмер чагымда мин балалар төркемендә шөгыльләнергә бик яратуыма карап, потребность такая проецировать Тормышымда да эстрада иҗатына карата җырлауга, соло җырлауына мәхәббәттең чагылыш табу ихтыяҗы арта барды. Само собой можно сказать, как-то очень органично. Һәм бу ничектер үзеннән үзе килеп чыкты дип әйтеп була. Как говорится, порыв Минем игътибарым, педагогик тырышлыгым балаларга юнәлде. В столь юном Еш возрасте, чакта наверное, вокал дәресләрен бигрәк тә балалар өчен биргәндә җаваплылык дәрәҗәсен аңлап бетереп җиткермисең, минемчә. Чөнки бу процесс бик күп бүтән төрле фәннәр туплай. Несет в себе очень много разных смежных наук. Это Ул и фониатрия, бала тавышын үстерүдә бик күп процесслар уза балада үскәндә. В момент их становления. Гомумән Я уже безнең не бар говорю о эшебез том, комплекслы что шәхес наша, үстерүенә юнәлтелгән дип әйтү, вся наша минемчә, деятельность, конечно же, артык направлена булырдыр. на то, чтобы Ул югары воспитать, ноталар вот такую ала, комплексную алучыны личность, тәрбияләүдә не генә только, түгел, там красиво брать оста высокие җырлый ноты, белүче но еще и шәхесне, грамотно, драматургияны правильно, тоючы драматургической баланы точки зрения. үстерүдә. В общем, это Тулы итеп целый әйткәндә, бу комплекс, күп такой кырлы многогранный. комплекс. Юлия Макарова инглизчәдә, татарчада бик яхшы җырлый. Киләчәктә җырчы булам ди. Җырлавына карап, бик яхшы җырчы булыр кебек.
педагогик яктан җыр ул бик авыр һөнәр. Һәм аңа бик тырыш булып килергә кирәк. Анжелика Викторовна, балалар белән шөгыльләнәсез сез. Ничә яшьтән киләсезгә балалар? Һәм инде алар белән эшләү, менә ансамбльләрдә бар сездә шулай бит. Алар белән эшләү ничек? Җиңелме, авырмы? Нәрсә әйтә аласыз моның турында? Недавно у меня был опыт Менә күптән түгел генә 3-4 яшьлек балаларны кабул иттем мин. Бу әлбәттә бик авыр хезмәт. Һәм дөресен әйткәндә, мин күбрәк солистлар белән эшләргә яратам. Һәм кече форма ансамбльләре белән, бу дуэтлар, трио, квартетлар. Шиксез башымны иям, мин зур ансамбльләр белән эшләүче, җаннарын биреп эшләүче, яратучы һәм нәтиҗәләр күрсәтүче җитәкчеләр алдында. Чөнки минемчә бу күз алдына да китерә алмаслык көч, фантазия, энергия. Ә үземне мин күбрәк солистлар тәрбияләвендә күрәм. Касается детей, балалар турында конечно, сүз я алып считаю, барганда, что минем вообще, в уйлавымча, принципе, творчеством иҗат нужно белән бик заниматься с кечкенә самого яшьтән раннего шөгыльләнергә кирәк. возраста. Речь, конечно, не Сүз идет әлбәттә о вокал, вокале, эстрада вокалы об турында узко, бармый. там, эстрадном Чөнки вокале, потому бала как тавышына йөкләмә. все-таки Без әлбәттә бала тавышын саклау на турында детский истә тоторга голос мы тиеш. здесь обязательно должны Бик чамалы булырга помнить кирәк. об охране детского голоса, и она должна быть очень дозирована. Хочу обратиться, наверное, к родителям. Не стоит Әти-әниләргә әйтәсем так килә, рано ашарга торопиться кирәк түгел. и Үз всецело балагызны пытаться индивидуаль развивать рәвештә индивидуально, үстерергә да, своего ашыкмагыз. ребенка, потому что, ну, во-первых, он должен привыкнуть, Чөнки он должен беренчедән ул ярәнергә привыкнуть тиеш. вообще, в принципе, к Беренче музыке, он чиратта должен музыкага. адаптироваться, Ул аралаша белергә уметь тиеш. в социуме, да, и общаться, он должен привыкнуть к педагогу. Педагогка әйләнергә Нужно тиеш. дать возможность детям Балаларга поиграться, уйнарга, наиграться. уйнап туярга Не нужно вакыт, стремиться к мөмкинлек вот бирергә кирәк. такому раннему, Бик иртә югары профессиональ высокопрофессиональному өйрәнүләргә обучению. омтылырга Чего я кирәк. не могу сказать о среднем и старшем Ә урта һәм возрасте, зур яшьтәгеләр турында потому как мин алай дип әйтә дети алмыйм. уже и Чөнки бу подростки, яшьтәгеләр, да, яшүсмерләр в этом өчен возрасте, мин конечно, я тулысынча только за профессиональ уже белем алу өчен. профессиональное обучение, образование в рамках музыкальной Музыкаль школы. мәктәп, урта Если белем это бирү среднеспециальное учебное кысаларында. заведение, где не только Җыр дети сәнгатенә генә обучаются өйрәнеп вокальному калмыйлар. искусству, Алар но и теоретик белем проходят алалар. ряд музыкальных Алар дөрес җырларга да, где төрле музыканы да они не өйрәнәләр. только учатся петь правильно, но и узнают разную Һәм шулай музыку, итеп, учатся музыка петь аша правильно с дөрес точки җырларга зрения өйрәнәләр. музыки, а не с точки зрения только Физиология аша вокальной гына түгел. физиологии.
качает, качает, качает. Задира ветер, фонари над головой. Шагает, шагает, шагает. Веселый парень по-весеннему с тобой. Листает, листает, листает. Учебник физики листает на ходу. Не знает, не знает, не знает, что каждым утром я вслед за ним иду. Прошел листопад, а потом снегопад, и снова ручьи по асфальту шумят, и почки, как свечи, на ветках зажглись. Ну хватит зубрить, я прошу, оглянись. И снова качает, качает. Задира ветер, фонари над головой. И снова шагает, шагает. Веселый парень по-весеннему с тобой. Листает, листает, листает. Учебник химии листает на ходу. Не знает, не знает, не знает, что каждым утром я вслед за ним иду. Пройдет много лет и поймет мой студент, что формулы счастья в учебниках нет. Есть в книгах твоих много истин других, а формулы счастья одна на двоих. Все так же качает, качает. Задира ветер, фонари над головой. Все так же шагает, шагает. Веселый парень по-весеннему с тобой. Листает, листает, листает. Листает так же он учебник на ходу. Все так же не знает, не знает, что каждым утром я вслед за ним иду. Что каждым утром я вслед за ним иду. Что каждым утром я вслед за ним иду. Конкурсларга шыққан балалар турында нәрсе айта аласыз? Алар ничек? Те воспитанники, которые Үзләрен артист буларак сәхнәдә тойган укучылар, на сцене, әлбәттә, бу шәнлек төренә гашыйк булып калалар. Аларга тамашачыларның энергетикасы ошый. Ләкин бу бик зур хезмәт икәнен онытмаска кирәк. Большой труд. И в части вот Һәм созвездие йолдызлык иҗат лабораториясе, мин шулай дип атар идем аны, кеше яшьтән алып балаларны күзәтеп тора, үстерә балаларны. Нельзя сказать, что улыбнулся. Без уңышлы, ә безгә мәсәлән бәхет елмаймады дип әйтү дөрес түгел. Совершенно не так. Минем бер укучым, барыбыз өчен дә таныш булган Зилә Гыйбатова бар. Мәсәлән, ул үзенең беренче җиңүен Созвездие йолдызлык республика телевизион фестивалендә елда катнашуның 11-нче тапкырына гына яулап ала алды. Проснись, рассвет, вернись, рассвет, зарей меня встречай. Мой дом согрей, развей печаль мою, мою печаль. Пускай гроза смири свой гнев, смени его на милость, чтоб радость закружилась во мне. Зови меня, любовь, зови на край земли, за 100 надежд, за 100 тревог зови. Я за тобой, любовь, пройду тернистый путь, любовь. Лишь услышу голос твой священный. Открой, родник, глаза свои, мечтою напои. Зажги огни цветов земли моей, моей земли. Душа, замри, верь в этот миг, что ждешь ты не напрасно. Великий светлый праздник любви. Зови меня, любовь.
за 100 тревог зови, я за тобой, любовь, пройду тернистый путь любой, лишь услышу голос твой священный. Вот достиг Менә берәр башкаручы җиңүче булды икән. победы, скажем. Иң так, катлаулысы, самое сложное удержать титулны этот титул. Это саклап очень кала белү. сложно. А удерживать Саклап его калу возможно. ул Ведь не белем, просто сохранив гадәтне свои шул ук навыки, дәрәҗәдә свои тоту умения, гына это түгел. можно Созвездие сделать в йолдызлык рамках фестивалендә созвездия йолдызлык. син Если ты стал тагын еще бер на 1,5 сантиметр, сантиметра сантиметр выше. ярымга То есть вот это югарырак вот, менәргә тиеш. Менә шундый жесточайшая кырыс һәм гадел конкуренция көндәшлек и, гел тонуста поддержание тоту в барыбызны да, тонусе укучыларны да, всех катнашучыларны да, воспитанников и педагогларны да, педагогов — это основная ул ценность, фестиваль хәрәкәтебезнең нашей төп страны. кыйммәтлеге. Әлбәттә, менә Анжелика Викторовна һәр ел саен бик югары дәрәҗәдә калу өчен тагын 1 сантиметр ярымга югарырак үсергә кирәк диде. Димәк, ул җыр осталыгы да үсәргә тиеш һәм репертуарда бик дөрес итеп сайланырга тиеш. Шул эш турында берничә сүз. Подбор репертуара Репертуарны это, сайлау на мой ул, взгляд, минемчә, больше половины уңышның успеха. зур бер өлеше. Потому что правильно Чөнки выбранная дөрес песня сайлап может алынган как җыр спрятать кимчелекләрне все качыра ала, ну, скажем так, жюри әгъзаларын отхитрить бераз членов жюри. алдалы То есть ала, презентует баланы ребенка иң только с уңай самой его ягыннан гына положительной күрсәтә. стороны. А мы в классе Без находимся класста в поисках һәрбер этой бала песни белән с каждым җыр сайлау целый процессы учебный белән год. уку То есть, елы конечно, дәвамында в течение шөгыльләнәбез. лета я прорабатываю репертуар. Әлбәттә, накидываю җәйге каждому, каникулларда мин ну, репертуар как мне өстендә кажется, эшлим. Һәрбер балага удачный үзем материал, который уйлавымча подходит уңайлы по җырлар сайлыйм. темпераменту, по Темпераментына, психотипу психотипына, ребенка, по его диапазонына, диапазону, по его аның как эчке бы дөньясына туры внутреннему китереп. амплуа, который Һәрбер он, баланың презентует үзенчәлекләре у бар себя. бит. У каждого есть, ну, скажем так, своя особенность, своя фишка. И Алга таба шул җыр потом мы белән с этой без песней яшибез. живем. Иногда Сайланган часто җырдан достаточно баш тарткан бывает, что мы очраклар да була. отказываемся от песни, находим что-то Яңасын новое, табабыз, пробуем. Этот момент, җырлап когда карыйбыз. вот Һәм менә ул зажглось, төп то есть мизгел вот совпало, кабынып китте. все показатели Бар наши күрсәткечләр совпали, и мы, бер-берсенә возможно, туры килделәр. будем успешны. Һәм Это, бәлки без конечно, уңышка да ирешәчәкбез. это большая Менә удача. бу зур бәхет. Менә шулай, дуслар, җыр сайлаганда 100 тапкыр уйлагыз, сайлагыз. Тик 101нче тапкырга гына нәкъ шул уңышлы җырны сайлап алырга тырышыгыз. Далеко за морями, высоко за горами плывет
Идет река из облаков. Как же мне крылья сделать, чтобы легко и смело подняться в небо высоко, в бесконечный простор голубой синевы и волшебный узор серых туч грозовых. Небушка, небо, долгая дорога к звездам, птицы мне бы с ветром летать. Были ли не были, только рано или поздно в ласковом небе будет голос мой звучать. Верю я, день настанет, крылья мечта расправит и улетит за облака. Там в тишине бескрайней все мои сны и тайны хранит небесная река. Бесконечный простор голубой синевы и волшебный узор серых туч грозовых. Небушка, небо, долгая дорога к звездам, птицы мне бы с ветром летать. Были ли не были, только рано или поздно в ласковом небе будет голос мой Небушка, небо, долгая дорога к звездам, птицы мне бы с ветром летать. Быть или не быть, только рано или поздно в ласковом небе будет голос мой звучать. Анжелика Викторовна, бик зур рахмет сізге мәгълүмат үшін. Шыннан да достар, менә бүгінгі тапшыру ул мәгълүмати тәрбияләүче тапшыруга әйләнде. Һәм минемчә, бу тапшыруны карамыйча калмаска сезгә киңәш. Менә шулай. Бик зур рахмет сезгә беренче очракта килгәнегез өчен. Һәм инде тагын берничә сүз күңелдән юлаган сүзләр, ул әлбәттә безнең тамашачыларга, безнең балаларга, җитәкчеләргә, педагогларга, әти-әниләргә теләк булып яңгырасын иде. Рәхим итегез. Сүз сезгә. Кадерле тамашачылар, һәрберебезгә мин гүзәл, кояшлы, якты һәм иҗади җәй телим. Менә шулай, дуслар.